Азнакай балалар ижад үзәгендә Ленинград блокадасы өзелүгә 80 ел тулуга багышланган 900 көнлек батырлык исемле әдәби-музыкаль чара узды. Эшчеләргә икмәк нормасы көненә 250 грамм булса, башкаларга һәм балаларга 125 грамм ипи бирелә. Биредә шәһәрнең 9-нчы мәктәп һәм гимназия укучылары, Фируза Кадырмаева җитәкчелегендәге Мирас бию коллективы, Мәгариф музей җитәкчесе, кичәне оештыручы Наиля Шәйхметова катнашып чыгыш ясадылар. Еллар үтүенә карамастан, ил тарихында тирән уелып язылган 900 көн һәм төн халык күңелендә яңа җәрәхәтләнгән яра кебек йөрәкләрне әрнетеп әле дә саклана. Расскажу я тебе, братишка, о том мире, где только лето. Я читала об этом в книжке. Там, наверное, папа наш где-то. И, возможно, бабушка наша. Ты скучаешь по ней, братишка? И, быть может, к лучшему даже, что звучат то всхлипы, все тише. Ты поспи до прихода мамы, и горячий чай нас будет. А во сне ты увидишь страны, где не знают о войнах люди. Все закончится скоро, конечно. Нас спасут, станет все как надо. Ведь зима не бывает вечно. Лишь бы только дождаться маму. Тихо падает старый мишка, что заторванный левый глаз. Осторожно толкнул братишку. Ты зачем его бросил на пол? Эй, проснись! Возвратилась мама! Почему ты молчишь, братишка? Столько лет прошло, а в кошмарах мне все снится плюшевый мишка. Biz бүгенге мероприятиебезне, мәдәни чарабызны дип әйтгәндә, Ленинградның прорывының үзелүенең 80 елына багышладык. Һәм без аны 900 көнгә сузылган батырлык дип атадык. Biz bu мероприятие барышында безнең сәхнәбездә генә 70-тән артык кеше катнады, укучылар, зурлар. Без шушы балаларның ачы язмышын 125 грамм ипи белән тәүлекләр буе сусыз, утсыз салкыннарда эшеп яшәгән балаларның ачы язмышын күрсәттек. Ленинград халкының батырлыгын, аларның шушы авырлыклар алдында югалып калмауларын, яшәргә омтылып, өметләнеп яшәүләрен бөтенесендә күз күрсәттек. Без бәйрәмебезне бүген озак ясамадык. Чөнки бу авырлыкларны сәгатьләр буе сөйләсәк, залдагы халыкта арыр иде. Без аны кыска гына вакытта барсын күрсәтергә тырыштык. Һәм без инде мин шуны әйтәсем килә, сценарийны әзерләгән вакытта минем чәчләрем үрә торды. Андагы халыкның батырлыгына, түземлелегенә, аларның күргән авырлыкларына аңлатып бетермәслек түгел.